Бүгенге көндә безнең мәгариф системасының зур хәл ителмәгән проблемалары бар. Ул проблемалар, әлбәттә, мәгариф системасының үсешенә комачау булып тора, алай гына да түгел, аның алга таба үсешенә мөмкинлек бирми. Иң беренчесен әйтеп китәргә кирәк, монда бу Татарстан өчен генә хас проблема барлыкка килде, ул педкадрлар әзерләү. Бу билингваль педкадрлар беренче чиратта һәм гомумән педкадрлар әзерләү. Казан педагогика университеты ябылганнан соң бу эш тукталды һәм бүгенге көндә мәктәпләрдә укытучыларга кытлык зур. Ә инде билингваль кадрлар татар мәктәпләре өчен белгечләр бөтенләй әзерләнми диярлек. Әлбәттә, Татарстан исәбенә КФУның филология институтында бер группа математиклар, бер группа физиклар ачтылар. Ләкин бу Татарстанда яшәүче 200 мең татар халкының мәнфәгатен ничек тә үтә алмый. Чөнки бүгенге көндә Татарстанда 600 татар мәктәбе бар. Нәрсә ул 600 татар мәктәбенә 25 укытучы? Ул берни түгел. Казанда гына 40 мәктәп бар. Аларны кем киләчәктә кадрлар белән тәэмин итәчәк? Булган запас белән әлегә яшәп була, кадрлар, педкадрлар алар 30 ел эшли. Но 15 елдан соң татар мәктәпләре өчен кадрлар кытлыгы башланачак, алар үзләреннән үзләре рус теленә күчеп бетәчәкләр, чөнки татарча эшли белә торган кадрлар булмаячак. Бу әле югары мәктәптә. Башлангыч мәктәп өчен һәм балалар бакчалары өчен дә билингваль тәрбиячеләр җитәрлек күләмдә әзерләнми. Ул 90 нчы елларда күтәрелеш булып алды. Әлегә шунда хәзерләгән кадрлар белән ниндидер күләмдә 50 процент татар баласына татарча тәрбияләргә мөмкинлек бирә балалар бакчасында. Башлангыч класста бу сан, әлбәттә, күпкә азрак. Шуңа күрә Татарстанның бөтен педагогик колледжлары билингваль кадрлар әзерләргә тиеш, күчәргә. Чөнки монда ике аспекты бар. Беренче чиратта билингваль кадрларның мөмкинлекләре киңрәк, алар ике телдә эшли алалар. Уку телен ата-аналар һәм тәрбия телен ата-аналар сайлаган исәпкә алсак, ата-аналар теләсә, алар рус телендә эшли, ата-аналар теләмәсә, әгәр инде ата-аналар татар телендә теләргә, укырга теләсәләр, тәрбияләнергә, алар татарча да эшли алалар. Ә рус телендә генә хәзерләнгән кадрлар, алар татар телендә эшли алмыйлар, шуңа күрә аларның мөмкинлекләре азрак һәм алар татар халкына алга таба үсәргә мөмкинлек бирмиләр. Шуңа күрә Татарстанның бөтен педколледжлары алар ике телле кадрлар әзерләүгә күчәргә тиеш. Моңа бүгенге көндә мөмкинлекләр бар һәм бу педколледжлар алар турыдан-туры Татарстанга буйсыналар. Икенчесе, ул глобаль, бөтен Россиягә хас проблема. Бу проблема беренче чиратта педагогларның хезмәт хакы. Бүгенге көндә педагогларның хезмәт хакы конкурентлы түгел. Яхшы укытучылар китәләр. Башка өлкәләрдә эшләргә. Физикларга кытлык, математикларга кытлык һәм башка юнәлешләргә дә зур кытлык бар. Моның өчен укытучыларның хезмәт хакын күтәрергә кирәк. Бу турыда күп сүз булды, ләкин ул югалып калды. Хәзер инде грантлар системына күчтеләр. Ләкин грантлар системасы глобаль проблеманы хәл итми. Грантларны ота 1 проценты укытучыларның. Ул 1 процентка карап, укытучы хезмәтенә кешеләр килмиләр. Отасың әле аны, юкмы әле, аны беркем дә белми. Һәм ул грант гомергә бер була, ике була, ә кешегә гомер буе нормаль хезмәт хакы кирәк. Моны күрсәтә педагогларда хезмәт хакы җитмәгән, мәктәптә ирләр юклыгы. Бу зур проблема. Гомумән социологиядә бар шундый күрсәткеч, әгәр дә системада хатын-кызлар гына эшли башласа, ул системаның деградациясе күрсәткече булып тора. Минимум 50 процент ирләр эшләргә тиеш. Аның өчен хезмәт хакы кирәк. Нормаль хезмәт хакы, гаиләне карап барырлык һәм яшәрлек ирләр өчен нормаль хезмәт хакы. Монсыз ил алга бармаячак. Өченче проблема безнең, гомумән бу инде уйлап табылган проблема, белем сыйфатының күтәрү күрсәткечләре. Белем сыйфатының күрсәткече ЕГЭ баллары гына була алмый, һичшиксез. Чөнки мәгариф системасы ул кешеләрне киләчәк тормышка әзерли. Һәм беренче чиратта тормышны алып бару өчен эшчеләр кирәк, белгечләр кирәк, кул хезмәтен белгән кешеләр кирәк. Һәм ул кешеләрнең талантларын белеп, аларга аерым программалар ясап, ул хезмәткә аларны хәзерләргә кирәк.